motorluk hüner tarta. Мен 36 yıl okudum, tarihçiyim. Onlara bir motor fen var idi derslerde, техникумда, школада эстетическое воспитание. Аны 36 yıl okudum. Өзімнің программа түзіп, анда виды искусства, анда как одеваться, как гостей встречать, ничек киінерге, ничек безекләнерге. Шул фән миңа не берді, рух берді. Янары пенсияға чыккач, Ленинградта каждый ел бара идем, Ташкентка барам. Восточный архитектура миңа бик кызык, миңа бик матур. Ана Ташкентка барып тарелкалар алдым. Кеше бүтән фрукталар кайтам, ситсап кайтам, чүлмәк, глиняный тарелкалар. Кухняда күрсез әле. Кухняда. То есть, көңелем нәрсәгә дә шул матурлыкка төшә. Бик якын дустым бар, Энҗе дигән. Анарга атадым. Энҗе. Насыйсым бикә. Бuna bu Курчак Зухра Сахабеева. Гаязис Хакиның вырожден через 200 лет. Татарлар бетәләр 200 елдан соң. Аның бер кызы бар, Сәгадәт. Вот бuna мин инде Шанхайлы шул кешене яратам, кызганам, что безнең илдән китәргә туры килде анарга. Турцияда үлде бит ул, Гаязис Хаки. Шул кызына атап, Сәгадәт дип, бу Курчакка матур чәчләр куеп, мына анарга Курчак язды. Бу Сәгадәт.